Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген 11-нче июньгә туры килгән җомга көнендә сезнең белән туры эфирдә мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Дөнья безгә көн саен диярлек көтелгән һәм көтелмәгән яңалыклар алып килә. Күпләребез бу яңалыклар саңайта, ә күпләребезне куркуга сала, хәтта чиргә дә сабыштыра. Ләкин бу үзгәрешләрне файдага әйләндерүче, аларны үзләренең яшәү рәвеше итүчеләр дә аз түгел. Шундый уңышлы кешеләрнең берсен без бүген студиягә кунак итеп чакырдык. Хөснетдинов Рәмис Рәис улы. 1985 елны Казанда туган. 16-нчы татар-инглиз гимназиясын тәмамлаганнан соң Казан дәүләт университетының халыкара мөнәсәбәтләр һәм политология факультетына укырга керә. 2010-2013 елларда Россия Дәүләт Думасы депутаты ярдәмчесе булып эшли. 2013 елда үз фирмасын ачып җибәрә. Ул җитәкләгән компания 160 йорт төзи. Тагы бер фирманың оештыручысы буларак, елына 12 миллион килограмм тотылган кагаз эшкәртүгә һәм җылы саклаучы материаллар җитештерүгә катнашы бар. Үзенең интернет кибете бар, блогер, өйләнгән, ул һәм кыз үстерәләр. Хәерле көн, Рәмис. Хәерле көн, Миңназыйм, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Алтын күп вакытыгызны сарыф итеп безгә килергә вакыт тапкан өчен беренчедән бик зур рәхмәт. Икенчедән, менә шундый яшьтә, икътисадта, бизнеста уңышка ирешер өчен нинди кеше булырга кирәк? Нинди сыйфатларга ия булырга тиеш кеше? Иң беренчедән әлбәттә тырыш булырга кирәк һәм белем алырга кирәк. Белемсез, тырышлыксыз эш барып чыкмаячак. Әлбәттә поддержка да кирәк инде, дусларның поддержкалары. Хәзер әтиәнең булса да ярыймы? Әтиәни дә, ләкин именно бизнес карашыннан караганда окружение дип әйтәләр инде. Бер төрле фикер йөртүче. Бер төрле фикер эшләүчеләр. Синең тирә-юньдә бизнесменнар да булырга тиеш, сиңа әзрәк әйтүче кешеләр дә булырга тиеш. Шул темада булган кешеләр име? Ләкин бит икенче төрле эшмәкәрләр дә бар, Рәмис. Әтисе, әнисе бизнес ясап бирә. Һәм ул бернинди дә теге киңәш табыш итмичә генә, башкаларның фикерен уйламыйча гына менә шундый эштә эшли башлый. Ягъни мәсәлән, яки җынлык кулы дип әйтәбез бу шартта, име? Югарыда эшләүче абзыйсы, апасы, туганы булганда андый кешеләр дә бар. Менә андый кешеләрнең чырагы ничек? Мин андый бизнесменнарга үзем ышанмыйм, чөнки әгәр дә үзеңнең башың булмаса, үзеңнең фикер йөртүең дөрес булмаса, андый эштә эшләп булмый. Эшләп булмый. Бер айда эшләп булмый, 2 айда эшләп булмый. Акча барыбер кайчан булса да бетә ул. Акча беткәч, аны эшләргә кирәк үзеңә. Яңадан тагын эшләргә кирәк, име? Акча димәктән әлбәттә бөтен нәрсә акчага корылган, һәркем үзенчә акча эшли бит инде бу заманда, име? Ләкин менә синең беренче акча эшләвеңне искә төшерик әле телевизор караучылар алдында. Менә ничек булды беренче акча эшләвең? Акча тәмен кайчан белә башладың дип әйтәбез инде. Иң беренче минем шул бизнес дип әйтик инде кичкенә генә бер точка бар. Мин канцтоварлар сата башладым. Иң беренчедән нигаларны сата башладым. Минем ул вакытта акча да күп түгел. Заманасы да шундый дирә. Заманасы да без 30 мең тавып, дус малай белән каләмнәр сата башладык. Каләмнәр, дәфтәрләр, карандашлар, аннары шул DVD дисклар популяр инде ул вакытта, хәзер яшьләр бәлки белмәдер нәрсә икән. Менә шуларны арзанга гына алып, кыйбаттан сата башладык. Ул вакытта без ярты ел эшләдек, акчасын да күрдек. Студент булганга күрә, белем булмаганга күрә, акчасын тиз бетерәдек, кире кертмидек. Шуңа күрә менә ул бик файдалы эш иде, ләкин опыт булмаганлыктан без акчасын бетереп, ул эш жабылды безнең. Аннан соң да мин берничә бизнес бар иде, таксиларым да бар иде минем, ләкин менә шундый менә опыт килгәннән соң тәҗрибә алып, хәзер инде күз ачылганнан соң Тукай әйтмешли күз ачылырга тиеш башта, име? Хәзер инде менә бүтәнчә эшне алып барабыз. Хәзер безнең эшләребез дә бүтәнне сөйләп күрсәтермен әзрәк соңрак. Димәк, кайбер кешеләр әйтә, эш башлап карадык, бармый инде безнең илдә эш башлап булмый инде, ул бездә мөмкинлек юк инде дип башлыйлар да ташлыйлар. Димәк, менә шундый сез ясаган хатаны ясыйлар димәк кешеләр. Башта минем өчен отговорка. Безнең мин эшләгәндә бернинди кыенчыклар да күрмим. Дәүләт ягыннан да, налоговый ягыннан да үзең эшләсәң, башыңны кертеп, тырышып эшләсәң, эшләргә була һәм акча да эшләргә була минемчә.
Бизнесқа кіргенше, сіздің әзір биография белән таныш булганда мен күз төшергән идем, сезнең 5 ел дәвамында депутат ярдәмчесе булып эшләүгез, Дәүләт Думасы депутаты ярдәмчесе булып эшләүгез. Һәм ул турыда хыялланган булгансыз икәнсез. Мин кичкенәдән хыялландым. Без ул вакытта инде кешеләр 90-нчы елларда бик әйбәт яшәмиләр. Проблемалар да бик күп. Һәм бизнесменнар да юк. Чөнки безнең илдә ул бизнесменнар ул вакытта юк әле. Яхшы яшәүчеләр депутатлар иде. Минем өчен примеры шул депутатлар яхшы яшәүче һәм үзеңнең гомереңне үзгәртер өчен минем өчен шул бер усул гына бар минем карашымда. Шуңа күрә мин тырыштым, шул әниләр дә тырышты инде минем өчен. Яхшы укытырга, яхшы белем бирү өчен. Менә шулай итеп мин үземнең нимә ирештем. Помощник депутат булып чыктым. Максатка ирешкән шикелле, ләкин 5 елдан соң бит яңадан борылыш ясап, үзегезнең эшегез буенча киткәнсез. Мин шуңа күрә әйтәм, депутатлыкка булмаса да ярдәмчесе булып эшләсә дә кешеләр шул түрәлектән чыкмас өчен җаннарын бирергә әзерме? Шуннан алар әкрен-әкренскә күтәреләләр һәм алар үзләре дә көннәрдән бер көнне шул кәнәфигә утырганнары сизми дә калалар. Менә нишләп син 5 ел буе депутат ярдәмчесе булып эшләгәннән соң үзеңнең җилкәңә йөк алырга булдың? Үз фирмаңны булдырдың. Беренчедән мин яшьтән үк, мен әйткәнчә 18 яшьтән үк уже бизнес. Акча тәмен беләдерим. Акча тәмен дә беләдерим, бизнеска да кызыгадырым бик. Һәм минем 13-нче елда помощник булганда җитәкче дә китте, пенсияга китте ул. Мин аны бик яратадырым. Һәм анда зарплата да зур түгел. Чыннан гына әйткәндә, минем ул вакытта малай туды. Малайга сәлам, кызыма да сәлам. Көтеп торалардыр, карап торганнардыр. Һәм шул вакытта мин үземә максат куйдым, китергә, күбрәк акча эшләргә һәм үземне менә бу дөньяда табырга бүтәнче. Кеше ярдәмчесе булып түгел, үзеңнең шәхсеңне табырга, әйме? Булып чыкты. 13-нче елда менә мин төзелеш белән шөгыльләнә башладым. Үземнең өемдә төзеп чыккач, менә шулай итеп төзелеш эшенә кирип киттем. Бик уңайлы итеп, бик удачный булып чыкты ул минем өчен. Менә төзелеш дип әйттегез. Төзелеш фирмасы төзегәннән соң сезнең яңадан мин аңлавымча әле тагын чимал эшкәртү предприятиегез ачыла. Төзелеш иде, менә ул теге бөтенсен бер юл алып барумы, әллә берсен ташлап икенчесен башлаумы? Мин өйләрне төзи башлагач, безнең җылыткыч белән проблема чыкты. Чөнки җылыткыч кыйбат, минеральный ват. Утеплитель дип әйтәләр инде русчасы. Утеплитель. Минеральный ват кыйбат, без җылытадырык менә вторичный сырьёдан, кагаздан эшләнгән җылыткычлар белән һәм аларга көз көне чират булып чыкты. 2-шәр атна, 3-шәр атна көтеп торадык без аны. Үзегез? Өйләрне җылытыр өчен чират торырга туры киләдер. Һәм менә без аны карадык та, инекәш белән уйладык та, шундый менә җылыткыч чыгарып җибәрдек. Үзегез шуны эшли башладыгыз, әйме? Үзебез эшли башладык. Аннары җылыткыч эшли башлагач, безгә макулатура җитми башлады. Кәгазь дөньяда менә хәзер бүгенге көндә кәгазьнең бәясе тимердән дә артыграк. Шуңа күрә ул безгә җитми башлады һәм без җыя башладык. Кәгазь җыя башлагач, пленкалар, тимерләр җыя башладык һәм безнең менә шундый тагын бер юнәлеш килеп чыкты. Эшкәртү, әйме? Чимал эшкәртү. Чимал эшкәртү безнең менә бүгенге көндә чимал эшкәртү юнәлешендә аена без җыябыз 1000 килограмм вторичный сырье, менә чимал. Менә шуларны кайсыдыр кәгазьне без үзебез эшкәртәбез. Башкаларын сортировать итеп бүтән эшкәртүчеләргә җибәрәбез. Хәзер чималдан нәрсә генә чыгармыйлар. Менә көндәлек юнәлешендә нәрсә күрәсез? Өстәлләр. Безнең өстәл өстендәге бөтен әйберләр шуннан эшләнгән, әйме? Өстәлләр дә, чиләкләр дә, күрәкләр дә бөтен әйбер менә чыгарыла һәр бүгенге көндә. Кытайдан да әзрәк кенә калышабыздыр без, конечно, но бик күп әйбер чыгарыла. Аннан соң хәтерем ялгышмаса сезләр тагын интернет кибет ташасыз. Бу әлбәттә теге заманча эшләнгән әйбер инде. Шул интернет кибет белән дә димәк интернетта да акча эшләп була дигән сүз. Эшләп була, әлбәттә, бүгенге көндә без 26 илгә сатабыз. Күбесенчә әлбәттә Россиядә, СНГ, Австралиягә да җибәрәбез әйберләребезне. Без монда Казанда үзебез бүләкләр чыгарып, агачтан, күннән ясап, эксклюзив менә шундый матур бүләкләр чыгарып, матур упаковкалар белән, гравировкалар эшләп, бөтен илгә дә, бөтен дөньяга да сатып җибәрәбез. Үз товарыгыз булып чыга инде бу, әйме? Безнең бүгенге көндә 80 кеше эшли. Үзебез монда чыгарып, үзебез сатабыз да, дизайнерларыбыз да үзебез, логистларыбыз да, менә шундый компания. Бу система, әйме? Мин сезне кунакка чакырам, килеп китегез. Рәхмәт, рәхмәт. Шуннан соң мин
bir татар мәкале ишмәкче булам. Безнең бит халык әлбәттә теге башта акча эшлим ди. Аннан соң акча эшләгәннән соң ул акчаны кая куярга ди. Чөнки җиңел килгән акча кай вакытта җиңел генә китеп тә бара. Тагын бер сүз бар татарда. Атым юк урамда, кайгым юк буранда дигән име. Ягъни зур акчам булмагач, аның кайгысы да юк дигән. Менә шундый 4 компания хәтерем ялгышмаса сезнең име? Кайсын оештыручы, кайсын оештыручыларның берсе булып торасыз сез. Менә бу сезнең гаилә мөнәсәбәтләренә, үзегезнең сәламәтлегегезгә зыян китермиме? Нык теге стресска китермиме дип кеше булам. Юк, китерми, чөнки бу миңа бик үземә дә ошый. Аны фикерләп эшләсәң, гаиләгә дә урын кала, әниләргә, әтиләргә дә урын кала, туганнарга да. Акыл белән эшләсәң, име? Ие. Һәм монда бит күп әйбер үзеңнән тора. Әгәр дә син үзеңнең юнәлешеңне карап, вакытыңны карап эшләсәң, бөтен әйбергә җиткезеп була. Ана мин тагын бер нәрсәгә игътибар иттем. Сез социаль челтәрләрдә, бигрәк тә Facebook, Instagramда алып барган аккаунтларыгызда кешеләргә ихлас күңелдән ачылып китеп, ничек итеп башлаганыгыз, менә без интервью алгандагы шикелле, ничек итеп башлаганыгыз, нинди хаталар җибәргәнлегегез, нинди хаталарны җибәрергә кирәкмәгәнлеге икәнлеген бүлешеп утырасыз. Бу бизнесмен кешегә килешәме соң дип әйтмәкче булам. Чөнки күбесе әйтәләр, бу сер булып калсын дип әйтәләр име. Бу акча эшләү шикелле ысулларын кешегә өйрәтмәүче, менә үзем белсәм шул җиткән дигән. Менә сезнең принцибыгызны мин аңлап бетермим. Минем принципта, максаттыр да безнең дәүләттә, безнең тирә-юньдә әгәр дә кешеләр күбрәк акча эшли башласа, без дә үзебезгә күбрәк акча эшлибез. Менә карагыз, әгәр дә бүләкләр алырга кешенең акчасы булмаса, бүләк бит ул инде первостепенный бер түгел, азык-төлек түгел. Булмаса ярый, кием дә түгел. Шырына карап булыймы? Менә минем иң беренче максат, әгәр дә тирә-юньдәге кешенең, безнең халыкта акча күп булса, алар өйрәнсәләр, күбрәк акча була. Һәм бездә дә күбрәк акча булачак. Күбебез менә яшерен батырын түгел, коронавирус дип, теге заман бөтенләй икенче бер төсмер кертеп җибәрде. Кемдер шуңа сылтап бөтенләй теге төшеп калды тормыш арбасыннан, кемдер төшеп калырга җыена, мин бары бер нәрсә эшли алмыйм бу вакытта дип. Сезнең эшегезгә комачаулык итмәдеме менә бу коронавирус зәхмәте? Әлбәттә, беренче вакытларда бик зур авырулар белән столкнулись без. Ләкин соңрак аякка басып үсеп тә киттек без. Менә бүгенге көндә минемчә әлбәттә көчле компаниялар гына калды. Көчле компаниялар, рухи көчле компаниялар, шуңа күрә безгә тәэсире зур булмады. Мәсәлән, әйтеп китәм, интернет сатуларда без артып та киттек. Чөнки кеше илдә торып кына утыра башлады. Социаль челтәрләрдән карап, әйберләрне күбрәк ала башладылар. Менә сезнең әлбәттә мин теге ниләрегездә, социаль челтәрләрегездә нәрсә ашаганлыгыгыз, нинди нәрсә яратканлыгыгыз турындагы мәгълүмат күргәнем юк әлбәттә, менә бизнеска караганга. Ләкин менә бу сезгә карата теге сез мөнәсәбәтегез белән өчен бирәм бу сорауны. Күп кешеләр үзләренең нәрсә ашаулары, кая барулары, кем белән очрашулары, гомумән тормыштагы бөтен теге үзенә генә хас адымнарны кешегә җиткереп баралар. Сез бу моңа карата мөнәсәбәтегез ничек? Социаль челтәрдәге бу форматка. Мин менә үземчә ничек алып барам? Кешегә полезный булган әйберне генә бирергә тырышам. Әлбәттә, әзрәк тә гаиләмне дә кертеп җибәрәм, мин күрсәтеп үземне. Урыны белән генә. Кеше мине якынрак белсен өчен. Менә иң зур максатым кешегә быть полезным. Файдалы булу кешегә, файдан тию кешегә. Миңа иң мөһиме шул. Яшьләр күпме? Әллә ул сез теге чыгарылмаган исключение гына менә бу бизнес өлкәсендә яшьләр күп киләме? Минем алар нәрсәдән башлыйлар? Минем арада яшьләр генә. Яшьләр күп, хәзер бик күп, ләкин аларны өйрәтергә кирәк бөтенсен. Шуңа күрә менә тәҗрибә дә кирәк аларга күрсәтергә, үзеңне дә күрсәтергә кирәк, һәм аларны үзең янына якынлаштырырга да кирәк. Ертеп бара торган булырга тиешме кеше? Хәзер бит күрәсез, нинди генә бизнес юк, аның начары да бар. Алдаучылары да бар, яхшысы да бар. Аларга бөтенсен күрсәтергә кирәк. Күзен ачырга кирәк, кешенең ничек итеп ялышмаска икәнлеген, әйме? Бөтенсен күрсәтергә кирәк, конечно. Күрсәтергә, нәрсә начар икән, нәрсә әйбәт икән, ничек дөрес эшләргә кирәк икән. Ничек начар эшләсәң, кая алып барачагын, бөтенсен күрсәтергә кирәк. Үзегезнең балаларыгызның үз юлыгыздан китүен теләр идегезме?
Кайбер кеше менә укытучы булса, баласын укытучы итмәс өчен тырыша. Медик булса, мин бер җиткән, безгә артист булса шулай ук менә бизнеста эшләп караган кеше үзегезнең тормышыгызны шуннан Әлбәттә теләр идем, ләкин хәзер бит дөнья бик тиз үзгәрә. Иң беренчедән бәхетле булсыннар. Мин аларга өйрәтәчәкмен, күрсәтәчәкмен. Әгәр дә ошаса калсыннар, ошамаса инде үзләрен юлларын табачаклар алабыз. Хәзер тапшыру азагында маршрут пуст сорауларына күчәбез. Синең төп сыйфатың үзеңнең. Тырышлык. Иратлардагы син югары бәяле торган сыйфатлар. Ответственность. Җаваплылык. Җаваплылык. Үзеңнең Сүзендә тора алу, әйме? Хатын-кызлардагы төп сыйфатлар. Син югары бәяле торган. Минемчә преданность. Преданность тоже тырышлык. Тугрылык, әйме? Тугрылык. Дусларыңның кайсы сыйфатларын якын итәсең? Дусларда да мин якын итәм тугрылыкны, тырышлыкны. Ике иң нидер? Сыйфат, әйме? Иң әйбәт сыйфаттыр кешедә. Синең иң зур җитешсезлегең, җитешсезлек. Иренчәклектер. Була андый чакларда, әйме? Югыйсә инде 4 фирмасы булган кеше иренеп тормый торган дип буларга кирәк, әйме? Миндә дә бар, әгәр дә иренмәсәм 5 фирма бар. Яраткан шөгылегез. Мин тауарда җиргә ярадым, ниде? Шаңгыда. Вакыт кала. Вакыт кала кыш көне. Синең өчен иң зур бәхет. Минем өчен иң зур гаилә бәхетедер. Гаиләдә бергә шулай итеп әниләр, әтиләр белән, гаилә белән шулай итеп бергә яшәргә. Кайсы илдә яшәргә теләр идең? Безнең илдә. Алар үсә икенче теләр, нинди илдә яшәргә теләр идең? Әлбәттә мин телим безнең илнең күтәрелешен, байрак яшәргә телим. Безнең халык достойный этого. Менә шуңа күрә зур Россиядә, бай Россиядә яшәүне телим. Яраткан чәчәгең. Яраткан чәчәк минем орхидея. Яраткан төсең. Яшел. Яраткан ризыгың. Яраткан ризык минем бәрәңгедер. Итле бәрәңгеме? Татарча. Тормышта иң сөймәгән нәрсәң? Иң сөймәгән нәрсә кешенең иренчәклегедер ул, кешенең җавапсызлыгы. Ой белән бик яратмыйм. Эштә чырашкан, үзәгеңә үткән әйбердер инде ул, күрәсең, әйме? Кайсы реформаны югары бәяләр идең? Соңгы вакытта булган реформаларны. Соңгы вакытта. Реформа дип әйтеп булмый, Крым безгә күчү, наверное, шуны югары бәяләрмен. Синең тормыш девизың? Тиз эшләргә. Уйга килдеме, сразу аны вакытында эшләргә кирәк, әйме? Рәхмәт, вакыт табып студиягә килүегез өчен, ихлас җавапларыгыз өчен. Алга табада эшләрегез уңышлы дәвам итсен. Сезгә дә рәхмәт, чакырган өчен. Кунакка чакырам, килеп китегез, бөтен әйберне күрсәтербез. Рәхмәт. Дөнья караңгылыгыннан зарланырга була. Ләкин син шул караңгылыкны яктырту өчен үзең бер шырпы булса да кабызырга тиешсең дигән бер акыл иясе. Үз шырпыңны әлбәттә исәнлектә күрешик.